Татарстанның төп байлыгы эшчән халкы. Республикабызда барлыгы 43 район бар. Аларның һәрберсе Татарстан үсешенә үз өлешен кертә. Һәр кайсы үзенчәлекле тарихка ия. Быел Түбән Кама районы оешканга 60 ел, ә Тукай районы тиздән 45 еллыгын бәйрәм итәчәк. Әлеге күркәм юбилей һәм Татарстанда игълан ителгән Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан 13 март көнне Тукай районының Сәмәкәй авылында музыкаль шигъри кичә оештырыла. Тулырак мәгълүмат киләсе язмада. Авыл тамашачысы өчен озак вакыт үз чикләүләр белән концерт карау мөмкинлеге кимегән иде. Шуңа да Казан артистлары катнашында үткәрелгән музыкаль кичәләр зур кызыксыну уята. Район юбилеена багышланган бәйрәмдә татар, рус, чит ил классикасы тәкъдим ителә. Айрыша шигъри сүз һәм халыкчан җырлар аша телебезнең ахаңын, моңын яңартырга максат куйган оештыручылар. Туфрагында иген үстерергә дәвам итеп, нәсел мирасын мин бит тиеш идем. Кичер мине, газиз авылым. Йылый сука сүрде кырда мәктәп яшендәге малайлар. Фәнис Яруллин, Роберт Миңнуллин, Фәнил Гыляжев, Илдус Гыляжев, Әмир Камалиев, Рыкаил Зайдулла әсәрләре башкарыла дип уртаклашты шараның сценарий авторлары Идел һәм Илдар Кыямовлар. Музыкаль шигъри кичә җырларымда җир суым дип атала. Керү ирекле. Гөлназ Ибраһимова, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары.